إلا الله وحده لا شريك له الغني عن الشريك والوزير والمقدس عن الضد والند والشبيه والنظير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير وداعي إلى الله بإذنه وسراج المنير اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ramazan ayında oraza tutu İslam баганаларының өченчесе. Аллаһ Субхана Тәгалә Коръән Кәримдә бу хакта боерып әйтә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, әй мөэмин бәндәләр, әүвәл замандагы мөэминнәргә фарыз кылынган кебек, тәкъваларыгыз артсын өчен Рамазан аенда ураза тоту сезгә дә фарыз кылынды, ягъни мәҗбүр ителде, ди. Бу аятта Аллаһ Субхана Тәгалә безгә Рамазан аенда ураза тотуның мәҗбүрилеген күрсәтә. Рамазан аеның башыннан, яңа туган айны күргәннән башлап, Шәүвәл аеның яңа туган аен күргәнчә кадәр ураза тоту гозере булмаган һәр мөселманга мәҗбүри. Гозере булганнар, ягъни шәригать хөкемнәре нигезендә ниндидер сәбәпләр аркасында ураза тотмау рөхсәт ителгән, яисә гомумән ураза тоту тыелган кешеләр, Рамазан аеннан соң гозерләре беткәч, калган уразаларын каза кылалар, ә инде гозерләре бетми торганнары тиешле урыннарда сәдакаларын биреп, өсләреннән бурычларын төшерәләр. Ә бурыч, Рамазан аенда тулы ай ураза тоту. Айның ничек килүенә карап, 29 көн яисә 30 көн була. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһиссәлам әйтә, Мән афтара яуман мин Рамазана мин гайри рухсатин вә лә марадин ләм якъди ганһу сауму дәһри күллиһи вә ин самаху. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бер кеше сәбәпсез Рамазан аенда хәтта бер генә көнгә уразасын өзсә, яңадан гомер буе ураза тотса да, ул аны кайтара алмас, ди. Һәм инде монда сүз, әлбәттә, сәбәпсез ураза калдыру турында бара. Һәм инде Аллаһ Субхана Тәгалә безгә Рамазан аен фарыз иттереп йөкләгән аятта аның сәбәбен дә әйтә, тәкъвалыгыз артсын өчен Рамазан аенда сезгә ураза тоту фарыз кылынды, ди. Һәм инде, ягъни без күрәбез, аның сәбәбе тәкъвалыкны арттыру. Тәкъвалык ул Аллаһ Тәгаләгә булган ышаныч, аны ярату, аның җәннәтен өмет итү һәм аның җәзасыннан курку. Тәкъвалык күңелдә була һәм Ул тиешле дәрәҗәдә булсын өчен адәм баласының тәне сәламәт булырга тиеш. Шуңа күрә тәкъвалык артсын өчен фарыз кылынса да, Рамазан аенда ураза тоту адәм баласы өчен тәннең сәламәт булуында да искиткеч зур әһәмияткә ия. Чөнки кеше ел буе үзенең ашаганы белән, ничек ашаганы белән, нәрсә ашаганы белән кызыксынмый, хәтта ул үзенең Нәрсә сөйләгәненә дә, ничек сөйләгәненә дә игътибар итми. Гомумән, ул үзенең яшәү рәвешенә битараф була. Шуңа күрә дә инде безгә Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә Рамазан аенда уразаны мәҗбүр итә һәм инде ураза гына түгел, безнең инде тәннәребез дә сәламәтләнә. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Ликулли шәйин зәкәтун вә зәкәтул җәсәди ссаум. Һәр нәрсәнең пакълаучысы бар, тәннең пакълаучысы ураза, дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Һәм инде шулай булса да, уразаның бөтен мәгънәсен тәнне сәламәтләндереп калдыруга гына кайтарырга кирәк түгел. Һәм бу алай эшләү хаклыкка туры килми. Ураза тәнне сәламәтләндерү өчен генә өстебезгә йөкләтелгән гамәл түгел. Тәннәребезгә тозлар утырган кебек, безнең күңелләребез дә пычрана, әле әйткәнемчә, менә Һәр җомга алдыннан дип әйтергә була инде, мин вәгазьләр сөйлим. Әйтәм инде, бабайларга хөрмәт, олыларга хөрмәт кирәк дип, аларны итәргә кирәк дип, әмма шулай булса да, килеп керәләр, утыралар. Артында үткән җомгаларга бер яшь кенә кеше кереп утырган, мин әйтәм, бабай, я вперед пришел дип утыра, бабайга 90 яшь озатмамый була, аларга 20 яшь. Ну, менә шул күрсәтә инде безнең мөнәсәбәтебезне. Тәкъвалык ул телдә булмый, ул гамәлдә күренә. Безнең кайчан менә шушылай үзебезгә инде олыларга ихтирам була, аның дәрәҗәләренә карап, безнең монда мәдрәсәбез бар, мәдрәсәнең остазлары бар. Һәм инде шушы остазларга карата ихтирам күрсәтү, аларның гыйлемнәренә өстенлек бирү дип әйтик инде, аларның гыйлемнәрен ихтирам итү була ул. Һәм инде шулай ук яшенә карап йөрү һәм мәчет, кайсы гына мәчеткә барсагыз да, мәчетнең имамнарына карата ихтирам күрсәтегез. Һәм инде шул Рамазан ае безгә инде бик зур форсат, чөнки кайбер кешеләр инде йөриләр, бу мәчеттә булып карыйм, теге мәчеттә булып карыйм дип. Кайсы гына мәчеткә барсагыз да, бу очракта мин бабайларга да әйтәм, һәр мәчетнең үзенең бабайлары бар хөрмәтле. Ул бабайлар беренче рәткә утырсыннар, ә сез инде алардан утыртсалар, бассыннар, әгәр дә бастырсалар басасыз, басмасалар инде икенче рәткә әйтелә һәм инде монда яшьләргә тагын бер сүз инде, кайда гына булсагыз да, олыларга хөрмәт күрсәтегез. Бу Рамазан ае зур форсат, бөтенебезгә дә, бу безнең мәчеттә генә түгел, бу менә шушы мәчеттәге безнең булган бөтен мөнәсәбәтләр, бөтен әхлак, ул гаиләгә кайта. Һәм инде әгәр дә без мәчеттән кычкырып төшеп кайтабыз икән инде, гаиләдә дә сабырлы тора алмыйбыз шулай инде. Шуңарга күрә гаиләләрдә үзебезнең хатыннар белән, балалар белән бу айда мөмкин кадәр йомшак булып, мөмкин кадәр үзебезне теге идеаль иттереп инде күрсәтергә тырышыйк. Инде нидер монда ясалма ни дип карамыйк. Ясалма булса булыр, әйдә бер ай бөтенләй үзебез үзгәреп карыйк. Безнең бабайлар болай түгел иде. Менә мин кычкыра торган кебек түгел иде безнең бабайлар. Әле моннан 30 ел элек кенә ул бабайлар шулай иде. Мин элек дип Күргән бабайлар халкы түгел без. Шуңа күрә Рамазан ае безгә Аллаһ Тәгаләдән килгән бик зур форсат. Бөтенебезгә дә тырышырга кирәк, үзгәрергә. Эштә булсын, өйдә булсын, гаиләдә балаларыбызны тәрбияләү булсын. Һәм инде, әлбәттә, бу балаларны тәрбияләүгә бигрәк тә кала. Һәм инде Рамазан ае турында Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Шәһру Рамазан аллази унзила фихи Коръән һудан линнаси ва бәйинатин минәл һуда вәл фуркан фәмән шәһидә минкум шәһрә фәльясум. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Рамазан ае бик шәриф ай. Ул айда Аллаһыдан кешеләргә туры юлны күрсәткеч һәм һидәятне ачык бәян кылучы Коръән иңдерелде. Сезләрдән Рамазан аена ирешкән һәрберегез ураза тотсын. Һәм инде менә шушы балалар тәрбиясенә ниләр килгәндә әйтәсе килә инде, безнең нидән балаларны тәрбиялик. Менә монда килгән яшьләргә карата мин һаман аларны сүгәм, сүгәм инде. Инде алар инде дөрес аңлагыз, балалар, балалар дип әйтәм инде. Монда олыларның гаепләре бик зур. Без сезне тиешенчә тәрбияләмәгәнбез үз вакытында. Һәм инде шуларга күрә бүген олыларга да үзгәрергә кирәк, балаларга да үзгәрергә кирәк. Балалар тегеләй, балалар гаепле, аларны яшьләр белән дип булмый. Яшьләр бер нәрсә тәрбияләде, алар шулай булды. Һәм яшьләр сез әгәр дә шуны дәвам итсәгез, сезгә шул булачак. Начаррак булачак, мама караганда да. Шуңарга күрә, сезне ничек тәрбияләсәләр дә, әйдә үзгәрергә тырышыйк бу Рамазан аенда, диләр. Чөнки бүгенге көндә яшьләр өйләнешмиләр, балалар тапмыйлар һәм инде нидә карасаң, Россия беренче урында тора абортлар буенча, бөтен ил буенча. Бу инде шулай ук менә сугыш, сугыш дип әйтәбез, ә менә шушындый әхлаксызлык сугышы безнең бөтен милләтебезне үтерә, бетерә. Анысына кеше игътибар итми, чөнки анысы күренми, яшерен эшләнелә. Ә нәтиҗәсе тегесенә караганда күп мәртәбә куркынычрак. Рамазан аенда инде ураза тоту ул ислам баганаларының мин әйткәнемчә берсе булып тора һәм шуңа күрә дә Рамазан ае ул айларның хуҗасы. Рамазан аеның башка айлардан өстенлегенең берничә сәбәбе бар. Беренчедән, бу айда аять-аять булып аерым сүрәләр иңеп, Җир йөзенә Коръән иңә башлый. Бу айда Кадер киче була. Кадер кичендә Ләүхул Мәхфуздан күк йөзенә Бәйтел Гыйззәгә Коръән иңдерелә. Ул кичәне Аллаһ Тәгалә 1000 айдан да хәерлерәк ди. Һәм без шуңа күрә субхның көнне игътикафта булып, бу кичәне саклап, бу кичәне тотарга дип инде мәчетләрдә җыелышабыз, инде кунабыз, шушында инде шушы кичәне саклыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә Рамазан ае барчаларыбызга да бәрәкәт бирсен, бөтен дөньяга тынычлык бирсен, сугышлар бетсен. Һәм инде ул без инде өннең тормый, шулай да бездән тора торган дога. Без дога кылыйк һәм инде Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итик, хәерле иттереп бетсен дибез. Һәм инде аны бүгенге көндә тикшермик, сәясәткә кермик. Сәясәт безнең өчен түгел, аның өчен бар утыручылар, үзләре җавап биргән кыямәт көнендә. Һәм инде шулай ук өченче сәбәбе Коръәннең бу айның Рамазан аеның өстенлегенең ул инде Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең мәрхәмәте белән һәр елның бер аен ахирәттә мәңгелек бәхеткә ирешү өчен бер вакыт итеп кылды. Үзләренә бирелгән мөмкинлекне дөрес аңлаган мөселманнар бу айда тормышларын Коръәнгә һәм сөннәткә генә таянып алып барырга тырышалар һәм шулай итеп Рамазан гаетенең иртәсенә кадәр олуг әҗер-савапларга һәм гөнаһларның кичерелүенә ирешәләр. Һәм инде мин әле яңа әйттем, бу айда тырышыйк, үзгәрик, нитик дип, һәм инде бу, әлбәттә, Аллаһ Сүбхәнә Тәгаләдән безгә бирелгән форсат, елга бер тапкыр бирелгән. Никадәр генә ачу килсә дә, бардыр инде, без инде бөтенләй, әле ул хәлифәтләр вакытында да төрле хәлләр булган. Бүген бигрәк тә безнең инде әйтәбез, инде бу әйтергә дә яраталар кайберәүләр инде, менә хәлифәт тегеләй болай дип инде. Әмма бүген бездә бирелгән иркенлек әле ул юк, күп илләрдә, үзләрен мөселман дип санаган илләрдә, илләрдә дә юк. Намазларга киләбез, укыйбыз, өйдә гаиләләрне тотабыз, балаларны тәрбиялибез, беркем бернәрсә белми, әйтми, һәрберебез үзебез ничек булдыра алабыз, шулай эшлибез. Ә нәтиҗәсе инде әйбәт түгел икән, димәк, гаеп үзебездә инде. Балалар белән шөгыльләнергә кирәк, балаларыбыз белән шөгыльләнергә кирәк. Һәм инде ул теге хатын аерып, хатын нитү белән тору, ул ансы ирлек түгел, ирлек кыяфәте түгел. Әйткәнемчә инде менә алдыннан гына, җомга алдыннан гына бу әйткән вәгаземдә әйттем. Хатын-кызлар барысы да Аллаһ Субхана Тәгалә әйткән, җәннәттә, җәһәннәмгә дә иң күбесе хатын-кызлар булыр дигән. Шуңа күрә инде без инде күпме генә кайсын яхшырак итеп күрергә теләсәк тә, ул шушыларның берсе инде. Шуңарга күрә ул безне җәннәтле итә һәм үзе дә җәннәттә була, безне тәрбияләр. Әгәр дә без хатыннарга дөрес тәрбия бирәбез икән, ул безгә инде менә шушы җәннәтле булуыбызга бер сәбәп була, чөнки изге хатыннар болар динебезнең яртысы булып торалар. Кыз бала тәрбияләп, инде ир-ат, ата кеше җәннәтле була һәм инде, әлбәттә, инде җәннәт шулай ук безнең аналарыбызның аяк астында, шуңа күрә хатын-кызга мөнәсәбәт кылырга тиешенчә, әмма без бүген үзебезнең өстенлекне төшердек, без хатын-кыз кешеләргә риза булып ята торган ирләргә әверелдек. Моны туктарга кирәк инде. Эшләргә кирәк, табырга кирәк, гаиләләрне тәэмин итәргә кирәк, барысын да эшләргә кирәк. Һәм инде Рамазан ае турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Губәдә радияллаһу анһудан риваять кылына, Рамазан якынлашга якынлашып килүче көннәрнең берсендә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Бик бәрәкәтле булган ай Рамазан ае якынлашты. Бу айда Аллаһ Тәгаләнең игътибары сезгә юнәлгән. Ул сезгә үзенең рәхмәтен иңдерә, гөнаһларны гафу итә, догаларны кабул итә. Аллаһ Тәгалә сезнең яхшы эшләргә омтылуларыгызга карый һәм фәрештәләр алдында горурлана. Шулай булгач, Аллаһ Тәгаләгә яхшы гамәлләрегезне күрсәтегез. Чынлыкта, бу айга ирешеп тә Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтеннән мәхрүм калган кеше, ул кеше бәхетсездер, ди. Һәм инде беренче апрельдә ул була, менә бүген беренче тәравих, ул була ястү намазы белән башлана, бер сәгать сигездә барасагыз инде, болай нитеп әйтәм, истә калсын өчен инде. Инде һәм яңадан инде ул күчә-күчә, яңадан май башына кергәндә инде бер сәгатьтән артыкка күчә торгандыр инде ул, 2 сәгатькә якын күчә торгандыр. Һәм инде иртәгә беренче ураза була. Беренче ураза бүген инде тәравих бармасын кайтып иртән инде сәхәр ашап иртәгә уразага керәбез. Аллаһ субханаһу Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм инде уразаларны камил тотарга насыйп итсен. Һәм инде шуңа күрә җәйге озын көннәрдән уздык, һәр салкынча көннәр. Һәм инде менә монда да Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте бар. Инде карасаң. Менә монда утырганнар бөтен җәй көннәрендә күпләребез ураза тотты инде. Бер вакытта да ни булмады. Иң беренче башланган көнендә генә унынчы ел иде, сентябрьнең башы иде. 4 көн эләкте кызу. Инде көчкә көчкә тоттык, су ашыйсы да килми, бернәрсә дә килми. Су эчеп көчкә авыз ачып кайтып уразаны тәмам тоттык. Шуннан бирле җәйдән алып менә язга кире, кышкы вакытларга кереп киләбез. Һәрвакыт салкын, салкынча, талгын гына матур көннәр булды. Хәтта июнь аенда бер елны кар да яуды, диләр инде. Шуңа күрә теге Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә безгә Рамазан аен бирә ураза тотарга, әмма безгә җиңеләйтә. Бездә еллар, җәй көне көннәр озын, ә аның урынына инде кем тота алмый, ул кыш көне тота ала. Кыш көне безнең көннәр бик кыска, анда инде бик авыр чирләр генә тота алмый. Җәй көне тота алмаган кешеләрнең күбесе кышкы көннәрне тота ала. Һәм инде фитра сәдакасы бирәбез без, уразаларыбыз кабул булсын дип, тотканнарыбыз һәм инде бу инде яңа туган балага да бирелә. Киме 150 сум. Бай кешегә, һәркем үзенең байлыгын белә, үзен бай саный икән, 800 сум. Һәм инде гаеткә кадәр бер көн туган. Балага да әйткәнчә инде, алда туган балага да фитра сәдакасы тиеш. Нисаб, алтын белән 620 мең сум, көмеш белән 58 мең сум. Безнең Диния нәзаратында инде кабул ителә, менә бу зәкятләр түләү буенча 620 мең сум дип. Әмма инде өйләрдә галимнәрнең әйтәләр инде, күп кенә галимнәрнең әйтүенчә, ул инде алтын бәясе белән кайсы нирәк, көмеш бәясе белән кайсы түбәнрәк, шуннан алына. Ягъни 58 меңнән артык акча алса, син аның инде кырыктан бер өлешен бирергә тиеш. Фидия, киме 300 сум. Фидияне кем уразасын тота алмый, яңадан да каза кыла алмый, кыш көннәрендә дә ул 300 сум бирергә тиеш. Һәм инде менә миңа шалтыратып әйткәннәр бар инде, 9000 сум артык күп дип. Без түли алмыйбыз дип. 9000 сумны бер көнне түләргә дигән сүз түгел. Башка нәрсәгә җыябыз бит, елый нәрсәдә. Менә өчәр сумнан, өчәр сумнан җыеп, нитәргә була, калырга була, һәм инде бирергә була, шулай бүлеп бүлеп бирергә була. Һәм инде шуңа азы бай кешегә 800 сум, кемнең байлыгы бар икән, ул инде Аллаһ Субхана Тәгалә барыбызга да саулык, сәламәтлек бирсен, җәмгыятебезнең инде төзәлүен насыйп итсен һәм бер-беребезгә дус, туган булып, бергә инде якын иттереп, ничек без менә чынлап та инде без 90 елларда беренче намазга басучылар монда урамда бабай күрсәттек, шатлана дөрик, барып урамдагы бабайны да кочаклый дөрик. Безнең өчен ул пәйгамбәр без саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең үзенә тиң иде. Менә шулай итеп, шундый дәрәҗәгә диге тагын инде шулай итеп мөнәсәбәтләребез яхшырса иде, бер-беребезгә ихтирам булса иде, бер-беребезне хөрмәт итсәк иде, Рамазан аенда инде тәннәребез дә сәламәтләнеп түгел, күңелләребез дә сәламәтләнеп чыкса иде дигән теләк белән Бәрәкаллаһу ләнә вә ләкум фил Куръанил газим вә нәфәгъна вә ияkum бил аяти вә зикрил хәким иннәһу һуәс-сәмиғул галим. Әл-Гафур Рахим, Әл-Муҗиб.